Күкмарада махсус хәрби операцияләрдә катнашучыларга ярдәм итүчеләр саны арта. Тегүчеләр, кием кисүчеләр, мастерлар гади халык маскировка халатлары җитештерү өчен берләштеләр. Швейное братство у нас сейчас есть. Безнең швейное братство оешмасында барысында оештыручы активистлар бар. Кемнең нәрсә тегәсен без бергә киңәшләшеп эшлибез. Бу эшне берничә кеше генә башлап җибәргән. Бүген аларга мәктәп укучылары, хуҗабикәләр, пенсия яшендәгеләр килеп кушылган. Кешеләребез бар, тик материаллар җитмәү кулны тота, диләр михырбанлылар. Для наших солдат на фронт мы шили. Яу кырындагыларга без җылы эчке киемнәр, чалбар һәм кофталар тектек. Ә калган вак кисәк тукымалардан махсус баш киемнәре, оек башлар җитештердек. Теләге булган һәркем ярдәм янәшә акциясенә үз өлешен кертә ала. Кемдер материал белән, кемдер хәләл көче белән. Молодцы! Спасибо! И так хорошо. Главное, успеть же надо. Будем помогать. Кайгыртучан куллары белән тегелгән беренче 18 штук маскировка халатлары Украинада махсус хәрби операциядә катнашучы ир-егетләргә җибәрелгән инде. Тагын 40 штук халатларга заказ алынды. Ярдәм итәргә теләге булган һәрбер кеше үз өлешен кертә алсын өчен оешмаларны киңәйтү, тегү машиналары урнаштыру, зуррак мәйданлы биналарны арендалау планлаштырыла. Одилә Шакирова, Марат Сибирҗанов, Татарстан яңалыклары.